1966 елның 7 апрелендә Иске Кулатка районы Югары Терешка авылында Махмуд Каюм улы һәм Мәвлегөл Мәзид кызы Хасановлар гаиләсендә 6-нчы балалары булып безнең якын кешебез, сөекле тормыш иптәшем, газиз әткәебез һәм бабакаебыз Хасанов Ринат Махмуд улы дөньяга аваз салган, дип башлаганнар үз котлау хатларын яраткан тормыш иптәше Фәвзия Ильясовна, улы Ришат, кызлары Роза һәм Эмилия, кияве Илнур, килене Эльмира, оныклары Рафаэль һәм Рамил, Милена котлап, иң җылы теләкләрен җиткерәләр. Кечкенәдән үк бик шаян, тормыш сөючән, акыллы, аралашучан бала булып үскән безнең әткәебез. Укуында да ул бары тырышлыклар куеп белем алган. Бар якыннары, туганнары, дуслары эшендә олы терәк булган. Кайбер кешеләр турында алтын куллы диләр. Безнең яраткан әтиебез дә шундыйларның берсе. Бер эштән дә курыкмый. Барысы да хәленнән килә торган ират. Нәрсәгә генә алынмасын, ул барысын да җиренә җиткереп эшли ала. Билгеле, авыл җирендә элекке хуҗалыклар кечкенә булмаган. Шуңа әти-әнисенең иң беренчесе ярдәмчесе булып, бар эшләрендә дә ярдәм иткән ул. Мәктәпне тәмамлап, машина йөртүче буларак укый. Аннары хәрби хезмәтен ракета гаскәрләрендә намуслы килеш үтәп кайта. Кызганычка каршы армия сафларыннан кайтканын аның яраткан Фатиха әбисе көтеп өлгерәлми. Үз әбисен ул әнисе сыман бик якын итеп күргән. Чөнки әти-әнисе иртәдән кичкә кадәр эштә вакытта тәрбияче вазифасын әбисе үз өстенә алган. Һәм балаларны кечкенәдән үк гадел, кешегә ярдәм кулы сузып яшәргә өйрәткән. Әйтергә кирәк, әбисе әтинең җирле акушерка булган. Йөзләгән балаларга бу дөньяга туарга ярдәм иткән. Гомер буе әтиебез Фатиха әбисе турында тик җылы хисләр белән, ярату белән генә телгә ала. Армиядан кайткан яшь егет үз мәхәббәтен, кадерле әниебезне Фәвзияне очратып, үлеп гашык була. Һәм бу мәхәббәт җаваплы килеш яна башлый. 2 айдан соң туйны да уздыралар. 1 елдан кадерле беренче балалары дөньяга аваз сала. Нәсел дәвамчысы турында хыялланган әтинең бәхете җиргә сыймаслык була. 1 ел ярымнан соң тормышларын тулыландырып, дөньяга мин, кызлары да аваз салганмын. Әтиебез гомер буе намуслы хезмәттә булды. Югары Терешка авылының урман хуҗалыгында, янгын сүндерү бүлегендә, аннары Краснодарга йөреп вахтада, тракторда да эшләгән. Гаиләбездә һәр вакыт мәхәббәт һәм хөрмәт тантана итте. Әти бүген дә бердән-бер мәхәббәтен, әнине үлеп ярата. 2000нче елларны әти гаиләсен Сызрань шәһәренә алып күчте. Бер дә тик торырга яратмаган әтиебез һәр вакыт гаиләне тәэмин итеп, нинди бар шундый эштә эшләде. Сызрань шәһәрендә дә механик, тимер юллар монтёры булып та, бүгенгесе көнгә кадәр тракторист булып та эшләп йөри. Үз эшен яратып, җиренә җиткереп башкара. Әтиебез улы һәм кызына да иң әйбәт әти була алды. Улы укуын тәмамлап, Эчке эшләр бүлеге министрлыгы гаскәрләрендә хәрби хезмәтен үтәде. Кызы мәктәпне тәмамлап, университетны да кызыл дипломга бетерде. 9 ел элек гаиләдә тагын бер улы бәхет, шәшәгебез, кызлары Эмилия туды. Төпчек, назлы сеңелебез бүген инде үз племянниклары белән матур аралашып яши. Уллары Ришат тормыш иптәше Эльмира белән әти-әниебезгә оныкларын Миленочканы бүләк иттеләр. Кызлары Роза, киявләре Илнур белән 2 батыр улларын, оныклары Рафаэль һәм Рамилне үстерәләр. Гомер буе әтиебез иң кадерле, яраткан тормыш иптәше, таянырдай һәм сөя белгән әти дә, бабакай да була алды. Үз балаларыннан башка бездә гомер буе әтинең племянниклары кунакта булдылар. 3 ай рәхәтләнеп ял көннәрен үткәрделәр. Алар да әтиебезгә бүген дә бик рәхмәтле булып, хөрмәт итеп һәм яратып яшиләр. Гомумән, әти балаларны ярата. Аеруча оныклары өчен җанын бирергә хәзер булып тора. Арган булса да аларга еш кунакка килә. Оныклары да аны бик яраталар. Әтиебезне лаеклы килеш тәрбияләгәннәр. Ул үзенең иң матур сыйфатларын безгә күчергән. Бар эшебездә дә, башлаган һәр адымыбызда да киңәшчебез булып тора.
Әтиебезне ихластан юбилее белән котлап, безне балачактан нык тотып яраткан кулларының әле озак еллар, хәле күп булуын телибез. Аның мәхәббәт тулы кайнар йөрәге бер кайчан да авыртмасын. Ягымлы күзләрендә һәр вакыт бәхет очкыннарын күрик, ә йөзеңдә елмаю һич сүнмәсен. Һәрбер туачак көнең сиңа бары шатлык алып килсен. Без сине барыбыз да яратабыз, һәм алда бик күп юбилейлы туган көннәреңне каршы алырбыз дип өметләнәбез. Мәңге яшь булып, шундый ук кадерле кешебез булып кал. Без бит сине яратабыз, бар өй эшебез белән. Горурланып та куябыз газиз кешебез белән. Ярый әткәй, син бар әле. Таяныч син, терәк син. Җиңел чакта бездә батыр, авыр чакта кирәк син. Үзеңә дә авыр чаклар буладыр, түзәсеңдер. Бала күңеле далаларда диләр бит, беләсеңдер. Без ялгышсак кичерәсең, күңелең киң, беләбез. Кичер әткәй, сиңа күбрәк ярдәм сорап киләбез. Каушабрак калсак кайчак, киртәләр тирәсендә, җитә бер җылы сүзеңдә, җитә бер киңәшеңдә. Сүзең түгел, шелтәле бер карашың җитә кайчак. Гомер юлыннан барганда, сагышлый нитә калсак. Рәхмәт әткәй, бу дөньяда булганың өчен рәхмәт. Безне саклап, яклап торган кулларың өчен рәхмәт. Ходай сиңа озын гомер, гомерлек шатлык бирсен. Кайгы-хәсрәтсез тормыш, бәхетле картлык килсен. Көн дә бәйрәм булмаса да, көннәрең бәйрәм булсын. Теләгебездән дә уң син, үзебездән дә уң син. Хөрмәтле Ринат Махмудович, юбилейлы туган көнегез котлы булсын. Бәхетле булып, алда да гомер кичерегез. Юлларын үткәндә син әти миңа үрнәк, киңәшемдә, сердәшемдә һәр чакта ныклы терәк. Юатасың авыр чакта, бүлешәсең шатлыгым, иретең күрә белергә бу дөньяның аклыгын. Шын йөрәктән горурланып рәхмәт диям әтием, нәктәсем булганың өчен кадерле кешем минем. Шын йөрәктән горурланып рәхмәт диям әтием, нәктәсем булганың өчен кадерле кешем минем. Мөһим кешем яшәвемдә син ул әтием. Һәр вакытта янәшәмдә яратканым газизем. Гомер бирсен Ходай сиңа, саулыктан аермасын. Парлап очкан канатларга давыллар кагылмасын. Шын йөрәктән горурланып рәхмәт диям әтием, нәктәсем булганың өчен кадерле кешем минем. Шын йөрәктән горурланып рәхмәт диям әтием, нәктәсем булганың өчен кадерле кешем минем. Кадерле күзләреңдә бәхет нуры сибелсен. Шатлыклардан сөенештән гомер юлың үрелсен. Изге теләк йөрәгемдә, бу җырымда хисләрем. Мине бәхетле син булганга озак яшәткән. Шын йөрәктән горурланып рәхмәт диям
minим, kaderli kişim minim. Uzak yaşa